чирне әйтергә кирәк, бөтен җир шарына килгән афәтне әле күргән юк иде, ничә ел яшәп. Шуңа күрә бу теге онытыла торган факт та дип әйтеп булмый. Әле чокыр өе күренми, менә Яңа елга да чыга дигән сүз, бүген, по-моему, Рәсәй буенча 29 меңнән артык тора. Шул, шул дәрәҗәдә тора бит инде бу, ничә атна инде хәзер, болай гына әйткәндә. Шуңа күрә безнең дә кырыктан артык райондашыбызны югалттык бит инде шушы чир аркасында. Аның төрлечә язылган инде, аның 25 дип язылган пневмониядән. Ну, аның без теге башка сәбәпләре дә шуңа килеп чыга торганын беләбез. Шуңа күрә кырыктан артык барыбер райондашыбызга ул якты дөнья белән хушлашырга сәбәпче булды дип әйтергә кирәк. Бу зур югалту безнең өчен. Дөресен әйтергә кирәк. Шуңа күрә туганнарның, якыннарның бары район башлыгы кайгысын да уртаклашам. Инде Яңа елда андый афәтләр тагын берсеннән котылып, яңалары белән очрашырга язмасын инде. Шул, иң зур теләк, иң изге теләк шул. Авыл хуҗалыгы районы буларак, ничә 20 ел эшләп, мондый әйбәт елны күргәнем юк, ягъни. Ничә еллар эшлим бит инде мин район башлыгы булып. Яңгыр да вакытында яуды, кояш та вакытында чыкты, Аллага шөкер. Мул итеп уңышын да бирде. Аларның уңышы булса, бәясе булмайдыр, быел бәясе бар икмәкнең. Бүгенге көндә дә 15 мең, 16 мең, 17 мең бодайның бәясе. Бар еллар 4 сумга саткан бодайның бәясен. Арышны 1 меңгә саткан. Бодайны 4 меңгә, арпаны 3 меңгә саткан еллар бар. Әле ерак, ерак түгел, күптән түгел генә ул вакытлар бар. Ә быел менә Аллага шөкер. Бүген бер литр сөтнең чын бәясенә китереп почти 30 сум. Начар бәя түгел бу. Менә шуңа күрә авыл хуҗалыгы районы буларак, хуҗалыклар экономикасын ныгытыр өчен әйбәт ел. Әйбәт ел. Сүз әйтеп булмый. Әле пока амбарларыбыз тулы икмәк, халыкка җитәрлек бирдек без, терлек азыгы салдык без. Сатасын саттык, әле сатырга да бик күп икмәгебез бар әле бүгенге көндә. Шуңа күрә бусы инде иң зур сөенеч, икмәк булса бөтенесе дә була дигән сүз. 185 тонна көн саен сөт тапшырып барабыз. Инсектор белән бергә ул безнең була 115, 120 тонна. 215, 220 тонна инсектор белән бергә. Ә болай хуҗалыклар, әйткәнемчә, 185 тонна көндәлек сөт тапшырып баралар бүгенге көндә. Реаль быел без уртача инде 200 тонна тәүлек сөткә якынлашабыз. Киләсе елга һәм 2022 елга куябыз максат инде 250 тонна сөткә чыгарга дигән. 800 грамм үсешкә средний реальныйга чыгарга тиешбез, Алла бирсә. Бу бик зур күрсәткеч инде. Терлекчелектә кечкенәдән үк үсеш була икән, терлекчелек бар, сөте дә бар, ите дә бар. Шуңа күрә бу безнең өчен зур күрсәткеч булып тора. Әлбәттә, пандемия ул бар яклап та үзенең эзен калдырмый калмады. Шул ук инде белеп торасыз, март, апрель айларында без бит инде карантинда утырдык, болай гына әйткәндә. Кешегә хәрәкәтләнергә ярамады. Бигрәк тә урта һәм кече бизнес вәкилләре авырлык китерде ул аларга. Чөнки бигрәк тә җәмәгать туклану предприятиеләре ябылды бит инде безнең. Аларның керемнәрен, анда яшәгән кешеләрнең акча керемнәрен бетерде дисәк тә була. Шуңа күрә, шуңа карамастан, без, пока безнең ысы, безнең прогноз, әйтергә кирәк, инде уңай положительный яктан без төгәлләрбез дип планлаштырабыз. Авыл хуҗалыгында безнең акча кереме где-то 3 миллиард 300 миллион сум планлаштырыла. Узган ел безнең 3 миллиардтан артыграк иде, быел 3 миллиард 300 миллион сум планлаштырыла ул безнең зур гына үсештә. Ә болай сылым алганда, уртача безнең районда кертелгән инвестицияләр дә узган елга караганда күбрәк булачак. Промышленность продукция җитештерү дә узган елга караганда күбрәк булачак, чөнки нефтяниклар узган елга караганда безнең әйбәтрәк эшләде. Уртача хезмәт хакы без гадәттә район буенча 29 мең сум бер кешегә төгәлләрбез дип торабыз. Авыл хуҗалыгында ул гадәттә 26 сум, 26 мең сум. Елны мин инде как эконом яктан авыл хуҗалыгы өчен начар дип әйтмәс идем. Менә шушы пандемия килеп керү, бигрәк тә урта һәм кече бизнеска, бигрәк тә кешегә хезмәт күрсәтелә торган сфераларны. яптыруы, чикләве авырлыклар, әлбәттә, китереп тудырды. Әлбәттә, эшсезләр саны артты. Ну, ул бик күпкә арткан иде. Менә хәзер инде без аны теге елның шушы беренче январенә булган санга әкренләп төшерәбез. Где-то кырыктан артык бүген эшсез теркәлгән. Эшсез теркәлгән. Ну, ул республикада районнар арасында иң түбән күрсәткечләрнең берсе булып тора бүгенге көндә. Бүген мин районда эш юк дип әйтә алмас идем. Наоборот, бүген безгә профессиональ кадрлар кирәк, эшчеләр кирәк. Шул безнең бурыч итеп куела. Һәм инде 2020 нчы елның зур вакыйгалары районыбызның барыбер 90 еллыгын билгеләп үттек. Район үзәгенең 310 еллыгын билгеләп үттек. Әлбәттә, республика, Рәсәй күләмендә ГИМОның 75 еллыгы, ТАССР төзүнең 100 еллыгы зур вакыйгалар булып торды. Һәм инде менә шушы вакыйгаларга бәйләнеп бара торган беренче Президентыбыз, Хезмәт Герое Минтимер Шәриповичка бюст куелды, безнең Бабайда кунакта парк ачылды бүгенге көндә. Күңелдә йөргән, Аллага шөкер, тәки менә ул минем күңелемдә бар иде. Әлфия апа Авзаловага һәйкәл куйдык бит инде Актанышта, республикада беренче булып, әйтергә кирәк. Әлфия Авзалова исемендәге мәдәният йорты һәм аның каршысында аңа карап Сандугач кебек җырлап тора Әлфия апабыз. Бик матур композиция, бик матур күренеш дип әйтергә кирәк. Күңелем сөенә, ничек кенә булса да. Шуңа күрә елны начар төгәлләмибез, яңа елга яңа уңышлар без инде өметләнәбез. Барыбер без гомергә шундый халык инде, яңа елга бары өмет белән карадык без, ничек кенә булса да. Ну, әлбәттә, газетаны заголовогына башына куйсагыз да бер сүзем дә юк. 2021 елда иң зур хыялым, әлбәттә, чирдән котылырга иде. Авыл хуҗалыгына әйбәт килсен иде. Но иң зур хыялым, Актанышта дәүләт театры булдырырга иде 21 елда. Һәм гимназияне яңа базага күчереп, 21 нче гасыр мәктәбендә Балаларыбызны укыту бәхетенә ирешергә малсын. Иң, иң зур башына куйсагыз да була. Менә шул ике елны эшләсәк. Дөрестән дә зур безнең ни, дәүләт мәктәбе болай гына, республиканское значение безнең ике мәктәп Иннополиста һәм Актанышта гына. Һәм бүген аның тормыш таләбенә туры килми. Материаль-техник базасы, шуңа күрә сүз алып барабыз. Гомумән, Актанышка бер мәктәп кирәк. Беренче, икенче мәктәп тә ул безнең тормыш таләбенә җавап бирә торган мәктәп түгел бүгенге көндә. Шуңа күрә анда артык балалар, аларны кире ясарга кирәк. Киләсе елга инде безгә август конференциясе минем сорап авыруының да сәбәбе, безгә тиз генә акча бирмиләр и. Августка әзерләнү максатыннан минем бер ел эчендә беренче мәктәпне дә капиталь ремонт ясасым килә, икенче мәктәпне дә һәм яңа мәктәп салып, беренче, икенче мәктәпне бушатып, Нормаль, беренче мәктәптә, икенче мәктәптә, мәктәпкә әйләндереп, ә тегендә инде вообще ни, тылсым балалар бакчаларын чиста балалар бакчасы гына итеп калдырып, гимназиянең иске зданиесен тулы башлангыч мәктәп итеп чиста татар телендә белем бирә торган һәм яңа мәктәп, биштән алып унбергә кадәр, 400 дән артык бала анда белем бирә торган мәктәп итеп ясарга. Һәм, әлбәттә, бүген инде безнең зур горурлыгыбыз, ресурс үзәге техникумыбыз бар. Анда инде без бүген өч белгечлек буенча халыкара стандартлар нигезендә белем бирәбез, укытабыз. Алга таба безнең Аграр университет, Казан федераль университеты, ветакадемия белән килешү бар. Һәм әле менә тагын иртәгә килә, юк, вторник көнне килә безнең Казан инновацион университеты ректоры Тимирясова Асия Витальевна, аның белән килешү төзибез без, чөнки повар-кондитерларны алар югары дәрәҗәдә. То есть менә дүрт вуз белән килешү төзеп, балаларыбызга махсус урта белемгә кадәр чиста татар телендә белем алырлык шарт тудырырга. Бала инде теләй икән, пожалуйста, бүген әнә аграр университетка быел да бит 12 бала өченче курска барып керде инде безнең. Зур җиңү. Пожалуйста, дәвам итәләр. Зато аның белгечлеге була бүгенге көндә. Шуңа 21 нче елда менә минем иң зур хыялым шушы.